Килеп җиткәнмен. Хәзер Актүш янына шыпырт кына үтәрмен. Күреп алмасын аучы. Искәрмәсен каравылчы. Арыслан! Бөек падишаһ! Син дә монда яшисең? Нигә бер сүз дәшмисең? Төшкән кебек күңелең. Юк! Чын арыслан түгел син! Туган җирем сахрада, Ирек сөяр киек мин. Сахрада йөрсәм генә, Чын арслан кебек мин. Маймыл! Син дә монда? Ник беркем юк яныңда? Кем син? Этме? Бүреме? Фатир эзләп йөрүме? Директор белән сөйләшимме? Бушка түгелдер нишле? Эй, нишләп йөрисең? Югалттыңмы дус ишең? Эзлисеңме берәрсен? Актүш! Җиргә тотып алыр, читлек эченә салыр. Юл күрсәтәм, кач, котыл. Китмим Актүшне ташлап. Кара нинди кыю син. Алайса, әфсен, төфсен, бу читлек юкка чыксын. Актүш, сикер кочакка. Елгыр! Актүшем! Елгыр! Елгыр! Йөгердек туган якка! Йөгердек! Мин бер кая да китмим. Ни калган миңа анда, ач ялангач урманда? Елгыр, син үзең дә кал монда, сиңа да яхшы булыр. Сине азат итәргә озын-озак юл үттем. Әйе, мин сине көттем. Кал монда минем янда, Елгыр. Юк. Сау бул, Елгыр. Хуш, җаным. Актүш, менә урман күчтәнәче. Безнең бүре җиләге. Җиләк! Ал. Җиләк! Ай, әче. Елгыр! Елгыр! Тукта, мин дә китәргә булдым. Тылсымлы икән җиләк. Кабуым булды берне. Канда, канда урман гүләде. Кабынды сүнгән йөрәк. Актүш, йөгердек алга. Без бүре! Азат бүре! Минем аттым! Әйдә, әйдә, Актүш! Алышма! Ачканнар. А. Син бул, Хозыр Ильяс. Читлекне син ачтыңмы? Шушы якты дөньяны и явыз кемсә читлеккә ябар идем, әгәр хәлеңнән килсә. Актүш бит сабый гына, ә син ул үсмәс борын әнисеннән аердың, урманыннан аердың. Җанварлар бакчасында шат яшик дип иң элек, бәхетле булсын диеп, эшлик һәрчак игелек. Игелек. Син юләр, хыялый карт. Аңламыйсың һаман да. Җирдә читлек буш тормас. Мин дә яучы булганда. Каялар! Тотсам! Каялар! А! Актүш! Алышма! Ау! Минем мәкер җәтмәсе каплана өстегезгә! Менә шулай! Әйдә! Әйдә! Менә шулай! Утырыгыз өстемә! Бу нәрсә? Рәхмәт, балык! Коткардың! Үзеңә рәхмәт, елгыр. Син минем сеңелемне коткарган идең элек, алтын тәңкәңне биреп. Ах син, иләмсез балык! Я ярый! Күрәм сезне! Котылдык. Киттек, Аккош! Йөгерик! Караңгы төшмәс борын, тизрәк урманга керик! Киттек! Тукта, мин арындым. Бераз гына хәл алыйм. Әллә соң монда калыйм. Кайтырга да оялам. Ни әйтер миңа анам? Син, син коллыктан котылдың. Анабыз мәрхәмәтле. Ул сине гафу итәр. Актүш, тизрәк кузгалыйк. Яучы куып җитәр. Чаптык әйдә. Актүш, әйдә. Эх! Барыбер тота! Барыбер тота! Барыбер тота! А, шулаймы? Барырга, барырга! Ха-ха-ха! Миннән качып киткәннәрнең юлларына тау үссен! Хоп! Хоп! Киселдем юлыгыз. Күрәсезме бу тауны? Менә шул тау итәгендә мин сезне хоп! Хоп! Аулыйм. Мин Сәмруг, әкият кошы. Утырыгыз өстемә! Ах син, иләмсез, әкият кошы! Менә сиңа тамаша! Алып китте! Алып китте дошманнарына! Күккә тигән тау аша! Сәмруг кош! Рәхмәт сиңа, Сәмруг кош! Исеңдәме, бер кошка сунарчы угы тиде. Ул да бит әкият кошы, минем оныгым иде. Ә син коткардың аны. Рәхмәт! Рәхмәт! Котылдык! Котылдык, Аккош! Рәхмәт! Актүш! Без ирекле! Ай сүрелеп калса күктә, кояшны болыт капласа, туктап калма син таң алдыннан, юллар яктырмас алайса. Туктап калма син таң алдыннан, юллар яктырмас алайса. Мәрхәмәтле йөрәкнең яктысы төште юлга. Игелек итсәң генә, яхшылык көтеп була. Безнең урманга кызыккан аучылар булса әгәр, белеп торсыннар, куарбыз үз өйләренә кадәр. Бүре балалары уйный илдә, Чыгармыйча тынны, тавышны, Артык ерак китми бер-берсеннән, Уйный алар, уйный качышлы. Гыйбрәтләр ал юлчы бүреләрдән, Теләк телә, үтеп кит тә син. Битарафлык биләмәсен җанны, Ваемсызлык харап итмәсен.